Исәннәрмесез, саулармысыз? Сәлам сезгә Мәскәүдән. Бу атнада минем иҗади тормышымда зур вакыйга булды. Мәскәүчә дигән подкаст тапшыру чыкты. Аның беренче һәм кадерле кунагы җырчы Әлфинә Әсхәмова. Карамага булсагыз, карагыз, яме? Әлфинә апа белән гәпләшеп тә алдык, атаклы Москва тортыннан да авыз иттек. Татарча распаковканы да Әлфинә апага ышанып тапшырдым. Курс чакта уйнап алдым. Узган атнада инде традицияга әйләнгәнчә федераль телеканалдагы тапшыруда тамашачы булып кайттым. Бу юлы НТВ телеканалындагы Русское лото тапшыруын сайладым. Беренче баруда ук зур вакыйгага, уенның нәкъ 30 еллыгына багышланган чыгарылышка эләктем. Шуңа да ул башка чыгарылышлардан айырылып торачак диделәр. Тапшыруларны төрле җирдә яздыралар. Төрле адрес буенча, җыелу урыннары да төрлечә. Берсендә хәтерлисезме, мин сезгә сөйләгән идем. Черная массивная калитка тирәсендә очрашабыз дип язылган иде. Берсендә Горький киностудиясының проходной тирәсендә. Бу юлы исә авиамоторная метро станциясында иң элек халыкны авиамоторная метро станциясы уртасында җыеп һәм Кол базарындагы төсле бер рәткә бастырып сайлап алдылар. Син ярыйсың, син ярамыйсың принцибы буенча. Бәйрәмчә киенеп килергә кирәк иде билгеле. Шама белән әйткәндә 150дән артык кеше җыелган сыман иде. Мин эләкмәм дип уйладым баштарак, чөнки славянский типаждагы кешеләр кирәк дип язылган иде белдерүдә. Ахыр чиктә мин дә бәхетлеләр исәбенә кердем. Студиягә метродан 10 минут җәяү барасы. Килеп эләктек бер завод территориясына. Малахов тапшыруындагы сыман монда да билгеле бер кагыйдәләр язылган документка кул куйды. Менә сәгать хәзер 4-нче китте. Җыелган идек бит метрода сәгать 1-дә. И монда күп кенә артистлар уза, чөнки күрәсең, ишек бер бөтен кеше өчен. Артист булсынмы ул, безнең ише гади халыкмы? Артистлардан кемне күрдек? Русское лотоның алып баручысын. Теге дуэт бар иде бит Comedy Club'тан, сестры Зайцева. Менә шуның ялышмасам бер артисты Януздан Иванушки International. Җегетләре әмәтеге җирән чәчлесе юк иде. Һәм тагын нәрсә әйтергә кирәк, 3нче сәгать китте инде көтүебезгә. 4нче вакыт 4нче. Әле чакырган студияга алып кергән кеше юк. Шуңа күрә көтәбез. Русское лото лотереясы белән мин кечкенәдән таныш, чөнки туган тумача арасында сирәк-мирәк булса да бу билетларны алучылар бар иде. Һәм сирәк-мирәк кенә вак-төяк суммалар чыккалы иде. Шушы лотерея барлыкка килгәндә миңа 2 яшь кенә булган икән. Легендар тапшыруның легендар алып баручысы Михаил Борисовны да искә алдылар бу чыгарылышта. Нишләргә белгән юк. Безнең телефон инде чыгып бетерелгән. Халык монда ашый, чөнки монда кетеринг оештырылган. Менә шушыларак хәлләр. Ягъни монда китерелгән ризыклардан ашыйлар. Кемдер үзенекен китергән, монда кулер бар. Но эшсезлектән менә узган юлы Малаховның тапшыруына килгәч, безнең телефоннарны җыеп алып, әле күпмедер вакыт тотканнар иде, бер эшсез торган иде. Монда ярый телефон бар. Кем белә, телефоннарны алып алганнан соң студияга кергәнче күп вакыт үтәчәген. Студияга кергәч, һәр кайсыбызга лотерея билетлары тапшырдылар. Менә алар. Монысы Русское лотоныкы, монысы Золотая подкова дигәне. Русское лотоны шоуга әйләндереп бетергәннәр икән бит. Телевизордан ул сәгать ярым чамасы бара. Лотерея уйнатып кына калмыйлар, кудакка йолдызларны чакыралар. Аларга 1000 төрле сорау бирәләр, җырлаталар да. Шуның белән узакка сузыла. Кайбер чыгышларга декорация чыгарып куярга күп вакыт китә. Безнең бәйрәм чыгарылышында Надежда Бабкина, Иванушки International төркеме чыгыш ясады. Шунысы кызык, Иванушкилар лотереяның 10 еллыгында да, 20 еллыгында да чыгыш ясаганнар. Инде менә Русское лотоның 30 еллыгында да алар монда. Әле тагын Звонки белән Асия да чыгыш ясады. Асияның барлыгы турында берничә ел элек белгәч, безнең татар кызы Асия түгелме соң бу дип уйлаган идем. Юк, тәхәллүс кенә икән. Үз исеме Анастасия Алентьева. Асия белән Звонкиның чыгышын 3 тапкыр яздырдылар. Сүзләре дә алып беттеләр. Әмма төшерү мәйданында режиссерның сүзе закон. 3 тапкыр дигән икән, димәк 3 тапкыр кабатлап төшерәчәкләр. Монда килгәндә үзем белән ашарга алырга онытылган Кусвилдан, мин гаиләдән алам. Шуңа күрә мондагы кафедан алырга туры килде. Алдым Карабадай белән Бефстроганов һәм сырниклар. Икесе бергә төште 435 сумга. Бу тапшыруда Русское лотодан кала жилищная лотерея белән Золотая подкова лотереяларында уйнаттылар. Мин инде сезгә Золотая подкованы күрсәткән идем. Аларын телевизордан түгел интернеттан күрсәтәләр. Тик анда да алып баручының сүзләрен кат-кат яздырырга туры килде.
Гаделлеккә килгәндә исә андый-мондый хилафлыклар күзгә чалынмады. Тапшыру башында лотерея капчыгын селкиләр, буш икәнен күрсәтәләр, аннан соң лотерея мичкәләрен салалар. Кунаклар да мичкәләрне берәр тапкыр гына чыгара. Бу процессны туктатмыйча яздыралар. Ләкин ничек шулай килеп чыгадыр? 90 мичкәнең нәкъ менә берсе чыкмыйча кала, һәм нәкъ менә шул берсе күпчелекнең лотереяда сызылмыйча кала. Хикмәт инде, хикмәт. Менә бу сары чәчле алып баручы эфирдан тыш тамашачылардан "Сез безгә киләсе атнада да киләсезме?" дип сораган иде. Мин "Юк!" дип каты гына кычкырып җибәрдем. Ул исә аптырап китте. "Нишләп юк?" дип сорады. "В первый и последний раз" дидем. Ә ул исә "Ну, сез шундый тапшыруга бәйрәм чыгарылышына эләктегез" дип аклангандай булды. Шул кая сүгенәсе килә. Беләсезме ни өчен? Сәгать 1-гә көндезне җыйганнар иде. Хәзер вакыт 12-нче ярты, төнге кичке. Менә халык монда. 8-дә бетәргә тиеш дип язылган иде игъланда. Ахыр чиктә менә күрәсез 12-нче яртыда гына бетте. Блин, барыбер нервга тигән, менә шулай озак тоту. Кайбер шактырак дубль артыннан дубль кат-кат яздырдылар. Хәзер кайтам өйгә. Акча санаганны ярата диләр. Шулай бит? Ярый, санап карыйк. Көндезге 1-дән кичке 8-гә кадәр түләргә тиешләр иде 700 сум. Ахыр чиктә төнге 11-гә кадәр тоткарлаган өчен 200 сум өстәп түләделәр. Һәм җәмгысе килеп чыкты 900 сум. Менә шушы лотерея билетларына чыккан акчаны да саныйк. Русская лотодан 170 сум оттым. Золотая подковы билетына исә 100 тәңкә чыкты. Инде бөтен көнлек акчаны кушкач 1170 сум була. Җитәрлекме бу юкмы? Һәркем үзенчә хәл итә. Сау булып торыгыз.